Кеше гомере агымсудай ага да ага икән. Еллар истәлеге булып, эшләгән эше, кылган гамәле кала. Тормыш юлын мәгънәле үтү өчен аек акыл, күркәм хылык, күңел киңлеге, хисләр сафлыгы, ныклы омтылыш та кирәк. Әгәр дә синең тормышың балалар тәрбияләү белән бәйле булса, бу икеләтә шулай. Сүзебез шушы күркәм сыйфатларга ия булган олы җанлы, көчле рухлы педагог, узак еллар Шиһабетдин Мәрҗани исемендәге Кымыргуҗа урта мәктәбе директоры вазифасын башкарган оста җитәкче, мәгарифтәге казанышлары өчен билге иясе, гаиләдә бәхетле әни һәм дәвәни булган күркәм шәхес Гөлсинә Хәйдәр кызы Мөхәммәтҗанова хакында. Мин 1955 елда Казан шәһәрендә туганмын. Ләкин ул шәһәрдә озак яшәргә туры килмәгән. Миңа 10 ай вакытта минем әнием үлеп китә. Шуннан соң мине әтиемнең әнисе Файза әбием Кымыргуҗа авылына алып кайтып, шунда тәрбияли. Мин балачагым, яшьлегем шушы авылда узды. Без семьяда ишле идек. Минем белән бергә әле әтиемнең әнисенең 4 баласы, без якта 5 бала идек. Әбием, бабам, абыем, туган апам һәм мин, без шулай бергә тату дус гаилә булып үстек. Шуннан мин 9-10 класска укырга Казан шәһәренә киттем. Анда 10 классны бетергәннән соң инде теләгем укытучы булу иде. Балачактан ук шушы профессия мине бик үзенә тартты. Беренче елны минем балларым җитмәде, мин укырга кера алмадым, студент булу бәхетенә ирешә алмадым. Шулай да күңелемне төшермичә, булырга дигәч булам, мин барыбер укытучы булачакмын дип әйтеп, үзем укыган 113 мәктәпкә, Казанның 113 мәктәбенә пионер-вожатый булып эшкә киттем. 1 ел шунда пионер-вожатый булып эшләдем. Һәр хәлдә тырышыбрак әзерләндем химия, биология фәннәрен. Һәм икенче елны инде студент булу бәхетенә ирештем. Димәк, сезнең остазларыгыз булган, сезгә үрнәк булып да кешеләр булган. Нәкъ шулай. Профессия сайларга ярдәм иткәннәр инде. Шуннан инде мин институтны бетергәннән соң шушында Кымыргуҗага эшкә кайттым. Гөлсинә апа минем өчен иң беренче яраткан класс җитәкчем. Минем аның белән уздырган бәхет нәрсә ул дигән класс сәгате бик исемдә калган һәм туган якта кайтып эшли башлаганыма шушы класс сәгатенең бик ярдәме зур булгандыр дип уйлыйм. Һәм инде ул химия, биология дәресләрен, агротехника дигән дәресләр бар иде укыганда, шуларны алып барып шулай туган якка бездә мәхәббәт тәрбияләде. Аннан соң мәктәпкә килеп инде үзем укыткан укытучылар белән бергә эшли башладым. Монда шулай ук инде класс җитәкчемнең миңа ярдәме бик зур булды. Беренче эшли башлаган чорда һәм инде ул безнең мәктәптән нашы мәктәптә директор буларак та бик зур ярдәм итте. Бүген көндә дә Гөлсинә апа безнең авылыбызның иң хөрмәтле кешеләреннән берсе һәм авыр вакытларда да, җиңел вакытларда да гел аның белән очрашып, кайгы һәм шатлыкларны уртаклашып, элекке бергә эшләгән, укыган чорларыбызны искә алып, гел ярдәмләшеп яшибез. Гөлсинә апа минем өчен бүген көндә дә иң үрнәк шәхесләрнең берсе. Гөлсинә Хәйдәровна яшь буыны тәрбияләүдә зур тәҗрибә туплаган кеше. Ел дәврендә туплаган осталыгын дәвамчылары булган коллегалары белән уртаклаша ул. Лаеклы ялда булуына карамастан, үсеп килүче буын язмышы өчен борчыла һәм тәрбия эшендә коллегаларына ярдәм итә. Рафаэль абый белән Гөлсинә апа гаиләсе авылда үрнәк гаиләләрдән санала. Алар 3 балага гомер биреп, балаларын тәртипле, итәгатьле, белемле итеп тәрбияләргә бөтен көчләрен бирделәр. Бүгенге көндә кызлары Өнҗи һәм Зилә, уллары Роберт үзләренең гаиләләрен корып, бәхетле тормыш кичерәләр. Балалары, оныклар да бүләк иткәч, куанычлары тагын да артты бу гаиләнең. Авылдашларының ышанычын аклаган, хөрмәтен казанган бу гаилә балаларына оныклар тәрбияләүдә дә ярдәм итә. Яхшы ананың хакы 100 яхшы остазның хакыннан да олырак. Үземне яратырга, кешеләргә ихтирамлы булырга,
Тормышта үз урыныбызны табарга ярдәм иткән өчен. Ярдәм итеп кенә түгел, үзе дә шулай яшәгән өчен без әнигә зур рәхмәтле. Гомер юлын якты илге итеп алырлык, күпләргә үрнәк булырдай кеше ул. Гаиләдә яратып сөеп, кирәк чакта кырыс табыла белде, ә мәктәптә һәрвакыт гади, таләпчән, үз эшен яратып башкаручы, укытучы, җитәкче була белде ул. Гөлсинә Хайдаровна тынгысыз жан. Лайыклы ялга чыгу аның тормыш ритмын үзгәртми. Менә берничә ел инде ул Кымыргужа авылы җирлегенең ветераннар советы рәисе. Өлкән буын вәкилләрен үз янына туплап, алар белән төрле очрашулар, концертлар оештыра. Авылдашлары Гөлсинә ханымнан көч, энергия алып яши. Адәм баласы бу якты дөньяда үзеннән соң күп нәрсә калдыра. Яткәр итеп сөйләрлек, үрнәк кеше булып, үз исемеңне калдыра белү зур бәхет ул. Кеше кайчан матур була? Кеше матур шул вакыт, иле өчен, халкы өчен яшәгәндә җан атып, заманының авырлыгын җилкәсенә алганда, олы данга ирешеп тә кеше булып калганда. Әйе, нәкъ менә шундый шәхес ул Гөлсинә Хайдаровна, зур хөрмәткә лаек, югары үрләргә ирешкән, олы җанлы, ә шул ук вакытта киң күңелле, гади, үрнәк алырлык кеше.